эстрадабыздың танылған юмор ұстасы Ильшат Хабибуллинді шақырам. Здравствуйте, пожалуйста. Исәмсіз. Ильшат, сабан тойларны қойда өткәрдің енді, брат? Жаует бүтін ішіне ташлап, ауылға қойттым ет мен, білесің. Неше елға бір енді ол? 10 елға бірінші. Таныдылар мұсың? Сендер сәйінде. Ауылдан кеткенде бұлай еді, қадір бұлай болған. Шейлер қайнаған, мұншалар яғылған. Әйбәт нормально. Кеттік камы бойынап, баян ойнап камы бойында отырабыз жырлабаймы. Шынан? Ондан сын қатырламайым. Гармон шушылай қалған? Гармон да жылай қалған. Уянып кетсін. Өзің де шулай тұрасың, әлі бүгінгі күнге шақлы шулай ерейді білі. Әлі сәхін артындағына қолын түшірді. Ильшат Хабибуллин, алқышларыңа! Қадірлі достар, дұрысын еткенде, мен іштен бош уақытларымда шулай көңіл еттіріп, ял етерге һәм радио тыңларға яратам. Енді дұлқынларын күйләп құлаққа Қурай радиосы келіп кірі. Һәм өзім дә сезмәстән ең бірінші тапқыр Нур Алиев башлап жіберген Қурай радиосын тыңдайым. Қайырлы кешілер, исәмсіз қадірлі дұсылы, қадірлі Қурай радиосын яратып тыңдаушы дұсыларыбыз. Енді студиябыз сағатларында қадірлі дұсылар 20 сағатта болып кеткен. Шул сағат башынан ақырына қадар студияда мен ішлейшәкмін Нур Алиев. Қадірлі дұсылар шалтыратып өзіңіздің яқындарыңызға, дұсларыңызға сәлемдеріңізді жібері аласыз. Охо, қадірлі достар, енді міне бірінші шалтыратушыбыз да бар. Тыңдаймыз бірінші шалтыратушыбызны. Кім шалтыратам екен бізге? Алло. Алло. Міне қадірлі достар, қызғанышқа қарсы бірінші шалтыратушыбыз білән не себептендір элемтеге кіріп болмады. Ләкин енді ол бізге шошы сағат барышында шалтыратыр, һәм біз аның білән сөйләшірбіз, фикірләшірбіз деген сөздеріне әйтәсе келе. Қадірлі достар, тағын бір генә сөз, бір генә фикір, әгер дә енді сіз бізге шалтыратасыз екен, біз алло дегенш бірер сөз әйтергә кирәк, шулай гына без сезнең белән сөйләшә, фикерләшә алачакбыз. Кадерле дуслар, музыкаль сәхифә тапшыруын башлап җибәрергә дә безгә вакыты килеп җиткән. Халык җәүһәрләре белән башлап җибәрәбез бүгенге музыкаль сәхифә программабызны. Менә шулай итеп, кадерле дуслар, халык җәүһәрләре белән башлап җибәрдек бүгенге музыкаль сәхифә программабызны. Охо, инде чираттагы шалтыратышыбызны тыңлыйбыз. Кем шалтыратам икән безгә? Алло, тыңлыйбыз, сез эфирда. Алло, исәнмесез, Нурания апагыз, алло, Нурания апагыз, Щукова районыннан шалтыратам. Исәнмесез, Нураным? Исәнмесез, хәерле кичләр, Нурания апа, кемнәргә сәламнәрегезне җибәрәсез? Нураным, иң беренче сәламнәрем дейме, Казан шәһәрендә эшләүче бер туган апабыз белән җиздә безгә җибәрәм. Оннан соң Чаллы шәһәрендә эшләүче бер туган сеңлебез белән кияүбезгә дә бик күп итеп сәламнәремне җибәрәм. Шулай ук кичке сәламнәрем Чиләбедәге инеме дә барып җитешер дип уйлыйм. Курай радиосын даими тыңлап баручы Фирая белән Дамирга да бик күп итеп сәлам. Гомумән Курай радиосын яратып тыңлаучыларга бөтенесенә дә кичке сәламнәремне җибәрәм. Бик зур рәхмәт Нурания апа сәламнәрегез өчен. Инде барып ирешер дип уйлыйбыз. Кем башкаруында җыр тыңлыйбыз. Менә Әлфис Кыямовның Киләле дигән җырын бик күп куясыз, инде берәк Китәле дигән җыры юк булса шунда берәк Килделе җырын тыңлап битсә дә күңелләр булыр иде, бик яратып тыңлыйбыз без сезне. Бик зур рәхмәт сезгә.
Бик рәхмәт Нурания апа шалтыратуыгыз өчен. Инде нәрсә генә дип җавап бирәсе килә. Кызганычка каршы, кадерле дуслар, әлегә безнең студиябызда Әлфис Кыямовның китәле дигән җыры юк. Ләкин Гөлфиям дигән композициясын яңгыратып китә алабыз, кадерле дуслар, радиобыз дулкыннарында. Шулай итеп Әлфис Кыямов Гөлфиям дигән композициясе белән. Yolundarma Gülfiyem, sağındarma Gülfiyem, yüzlerinde yürükelem, ağda sabitliğim. Dikkatim yoktur kuzularım, kuzularım, oyran nurlu yüzlerim. Yüreğimde bana sağladı senin tatlı sözlerin. Dikkatim yoktur kuzularım, kuzularım, oyran nurlu yüzlerim. Yüreğimde bana sağladı senin tatlı sözlerin. Әлфис Кыямов, кадерле дуслар, яңгырады. Әле генә безнең студиябыз сәгатьләрендә инде көйебез бетергә дә өлгермәде. Менә инде чираттагы звоногыбыз, шалтыратуыбыз да килеп җитте. Тыңлыйбыз чираттагы шалтыратчыбызны. Алло, кем шалтырата микән безгә? Алло. Тавышыгызды ишеттек. Кем дип белик үзегезне? Венера. Кадерле дуслар, тыңлыйбыз Венера туташны. Хәлләрегез, кәефләрегез ничек, Венера туташ? Начар. Нишләп шулай кәефсез генә шалтыратасыз безгә, Венера туташ? Әллә авырып киттегезме, бер кирәкмәгән нәрсә ашап ташладыгызмы дигәндәй? Нишләп булай кәефсез сез бүген? Нур, беләсезме? Мин шул кадәр гашыйк. Сер булмаса кемгә? Вил Усмановка. Нәрсәсен шул кадәрле яратасыз? Көрәшенме дигәндәй җырларыммы? Бүтән җирендә. Мин аның җырларын тыңлаганда вообще обалдеваю, рәхмәт сезгә. Аңлашылды, Венера туташ, инде нәрсә генә дип җавап бирик сезгә. Балдите дальше, кадерле дуслар, Вил Усманов яңгырап үтәчәк хәзер безнең радиобыз дулкыннарында. Менә шулай Венера туташ кебек сөеп яшәргә язсын, кадерле дуслар, безгә бу тормышның да мәгънәсе шундадыр. Һәм Вил Усмановның да җыры нәкъ шулай дип атала, кадерле дуслар. Сез һаман бергә икән, бергә булыйк, күңелле итеп яшик, кадерле дуслар. Yaşlılarına çağa oynama kalmayken Sıymadan, ışkılmadan Tavlarga bölümayken Tavlarga bölümayken Kayıtlarımızga gönül atımın Ses havan rıgayken Ses havan rıgayken Ses havan rıgayken Birgayken Haytlar bizga gönül atımın Ses havan birgayken Ses havan birgayken Ses havan birgayken Hay birgayken Ses havan birgayken Ses havan birgayken Hay birgayken Ses havan birgayken Ses havan birgayken Hay birgayken Hay birgayken birgayken
Шулай итеп инде кадерле дуслар 066 каналыннан килгән котлауларны да укып китәргә безгә вакыт килеп җиткәндер. Кадерле әниебез, әбиебез Сафиуллина Гыйльманиса Сафиулла кызына 2 июльдә 95 яшь тула дип язалар безгә биек таудан. Чын күңелдән аны туган көне белән котлыйбыз, аңа озын гомер, шатлыклы көннәр телибез диелә. Әлеге котлауда балалары, оныклары, дуслары, туганнары, күршеләренең күршеләре һәм барлык әби бабайлар да кушыла дип әйтелә әлеге котлауда. Һәм Салават Фатхетдинов башкаруында берәр җыр тапшырып китә алмассызмы диләр алар. Чын күңелдән кадерле дуслар, Курай радиосы диджейлары да шушы котлауларга чын күңелдән кушылабыз һәм Салават Фатхетдинов башкаруындагы Салкын чәй дигән җырны бәйрәм бүләге итеп яңгыратабыз. Туган көннәрегез котлы булсын, Гыйльманиса апа. Üstelde yalgışın ayak şeyi sıvınıp bitken Yalgış şeyini tadı yok eşemedim sinsiz yirken Öpterim şolay yolarımın seni güne kütüm Yalgızım üstel yanımda sıvınan şeyler için Öpterim şolay yolarımın seni güne kütüm Yalgızım üstel yanımda sıvınan şeyler için Yalgızım üstel yanımda sıvınan şeyler için Gel seni güne kütüm Agarlı dostlar, bu muzikal sahifa programımızın en sonlu kompozisiyası buldu. Şulay итеп мен сезнең белән иртәгә 20 сәгатькә кадәр саубуллашам. Хәзергә пока дуслар, пока. İlşat Habibulлин. Dostlar,